Исән саулармысыз, җәмәгать? Менә иптәшләр, сез миңа шуны аңлатыгыз әле, бер сорау белән чыгам мин сезгә бүген. 30-га җиткән, чәче сакалы уже агара башлаган яшьләр. Яшьләр дип атала бит инде әле, яшьләр категориясенә керә. Моны мин беләм, әйбит. Менә нигә нормаль эшкә урнашмыйсың? Нигә өйләнмисең? Нигә кияүгә чыкмыйсың? Нигә бала тапмыйсың? Нигә шушындыйрак образование алып карамыйсың? Нигә моның белән генә шикләнеп калдың дип сорый башласаң? Ул минем балаларга да кагыла, мин кеше баласын гына хурламыйм. Минекеләр в том числе. Нәрсә дип җавап бирәләр? Мин әле үземне тормышта тапмадым. Без үзебезне кайсы тыкрыкта менә шул җайлы гына иттереп табып, укыган, эшкә урнашкан 30-га хәтлек бит инде без уже 2-3 бала анасы. Берсе мәктәптә, берсе садикта. Берсе өйләнгән булырга может инде. Арттырып әйтәм, конечно, әйме. Исләрем, ушларым китәм дә шуңа беләсезме? Җайлы гына менә. Укымада син, эшләмәдә син, әйбит менә алма пеш, авызыма төш диеп җәелеп ятта, ничектер үзеңне каяндыр аңлап тапканны көтеп ят менә имеш. Хәзер кеше укымышлы шушының хәтлек әйбит. 3 яшьтә кризис диләр. 3 яшьтә акырып, истерит итеп яткан баланы аклап. Дальше подростковый кризис. Яшүсмер балага сүз әйтергә ярамый. Тырт-пырт тегеләй, былай. Аннан соң кризис среднего возраста. Исәнме климакс? Шушы арада кайчан яшәргә, кайчан тормыш корыргасың? Бездә бер кризис табылмаган әйбит. Бер кем күтте көйләмәде. Без үзебездә балаларны көйләмәдек. Кайчан? Менә аңлатыгыз миңа. Аңлатыгыз миңа, Мөнирә апагызга. Мин тыңлыйм сезне.